Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Без хәзрәт буларак бик күп җирләргә йөрергә туры килә. Мәҗлесләргә чакыралар. Ниндидер, әйтик анда, үткәрелгән бәйрәмнәргә, чараларга чакыралар. Һәм төрле катлам кешеләр белән очрашырга туры килә. Гади эшчедән алып зур түрәләргә, бизнесменнарга, я булмаса, әйтик, хокук саклау органнарында эшләгән кешеләргә кадәр. Ләкин кемнәр белән генә очрашсак та, болар бөтенесе дә әйтәләр, хәзерге җәмгыятьтә начарлык күбәйде, яхшылык кимеде, диләр. Я булмаса, никтер кешеләр начар хәзер, диләр. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы күпме кеше белән аралашканнан соң мин бер нәтиҗәгә килә башладым. Мин белгән кешеләр бөтенесе зарлана начарлыктан. Берсе дә әйтми, мин начар, мин начарлык кылам, шуңа күрә начарлык күп дип. Бөтенесе әйтә, кеше начарлык кыла, шуңа күрә начарлык күп диләр. Һәм сорау туа. Бөтен кеше дә яхшы булгач, бөтен кеше дә кешенең начарлыгына зарлангач, кем генә кыла соң ул начарлыкны? Үзләре үк кылалар, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шушы начарлык күбәйде, яхшылык әзәйде дигән кешеләр үзләре үк начарлык кылалар. Бу каян килә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә: Изгелек күп, аны эшләүче әз ди. Әл-хайру кәфирун, калилун фагилуху. Дүрт сүздән тора менә шушы хәдис. Ә безнең тормышыбызның, җәмгыятебезнең бөтен нигезен аңлатып бирә. Бөтенебез дә яхшылык турында күп сөйлибез. Яхшылык кирәк дибез. Начарлыкны бетерергә кирәк дибез. Ә шушы яхшылыкны эшләүче кеше әз. Начарлыкны эшләүче кеше күп. Без бит сөйли башлыйбыз начарлык турында, үзебезгә карата кылсалар бу начарлыкны. Бит карак бер вакытта да кеше малын талаган вакытта милиция коткарыгыз дип кычкырмый. Кемне таласалар шул кычкыра. Менә шуңа күрә үзебез дә начарлык кылмыйбыз микән соң дип уйларга кирәк. Яхшылык турында сөйләп кенә йөрмибез микән дип уйларга кирәк. Без кешеләрне яман дип сөйләгән вакытта үзебезнең яманлыкны күрә беләбез микән? Мәсәлән, без чыгабыз подъезд төбенә. Монда чүп ыргытылган, монда тәмәке ыргытылган, монда сүгенеп торалар. Без инде боларны сүгеп, болар беткән кешеләр, начар дип китеп барабыз. Ә үзебез шушы чүпне ыргытмыйбыз микән соң? Үзебез шунда ук текереп китмибез микән соң? Һәм үзебез дә дуслар белән җыелганда шулай сүгенеп тормыйбыз микән? Ул гына түгел. Әгәр син начарлыкны бетерәсең килсә, аны ачуланып бетереп булмый. Яхшылык кылып кына бетереп була. Яхшылыкны, изгелекне күбрәк кылган саен начарлык кими бара. Шул чүпне син бүген алып куйсаң, я булмаса, теге абзыйлар яныннан исәнмесез дип үтсәң, Алар хәзер үзләренең сүгенүләрен калдырып, сиңа борылып, Исәнме, хәлләрең ничек дип сорасалар, син аларның сүгенүләренә матур сүз кертеп җибәрәсең. Менә шул сәбәпле син яхшылык таратучы булмыйсың микән? Менә бит, мөхтәрәм кардәшләр, хикмәтнең төбе кая ята. Без чыннан да начарлыкны сүгәбез. Күп дибез. Ләкин шул ук вакытта бит начарлыкка үзебез дә кайчагында юл куючы булабыз. Изгелекне кылырга кирәк үзебезгә. Һәм начарлыктан туктарга кирәк үзебезгә. Кеше кылса да. Кайчагында әлеге дә баягы су буйларына киләбез дә, бик күп чүп тора. Һәм әйтәбез инде без. Минем калдырган шушы бер шешәм бу чүпне үстерми дә, әзәйтми дә дибез. Ләкин шушы чүпне калдыру белән син үзең үк начарлыкны таратучы булып саналасың. Син шушы чүптән зарланасың икән, син ул бер шешәңне калдырма, ә анда яткан бер шешәне үзеңә салып алып кайт. Менә кими башлый чүпләр. Менә кими башлый начарлык. Менә ислам дине нәрсә турында сөйли безгә, мөхтәрәм кардәшләр. Шушы изгелекләрне сөйләү түгел шулай бит. Начарлыкны яманлау гына түгел, ә начарлыктан туктап, изгелекне үзебезгә кыла башларга кирәк икән. Шуңа күрә дә, әйтеп киткәнемчә, һәрбер кешене аерым алып сөйләшсәң, алар бөтенесе яхшы. Ә нишләп соң бергә җыелгач алар начарлык кылалар? Димәк, һәрбер кеше аерым яхшылык кыла башласа, җыелган вакытта да эшләре яхшы якка үзгәрер иде. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.